Отна информацион программасы белән эфирда Собал укыннар телевидениесе. 20 октябрь җомга чыгарылышыбызны башлыйбыз. Студияда бүген мин Райля Галявина эшлим. Исәнмесез? Безнең иң элек ал хәбәр. 17 октябрь көнне все свои исеме белән республика күләм игълан ителгән хәрби патриотик акцияга Собаллар да бердәм кушылды. Район үзәк хастаханәсе төбәгара клиник диагностика үзәге табиблары белән тәҗрибә уртаклаша. Кабак фестиваленең җиңүче кабагы Кабат Саба үзәге мәйдан түрендә. Хәзер барсы хакында да тулырак. 17 октябрь көнне Татарстанда контракт буенча хезмәт итәргә теләүче гражданнарга ярдәм йөзеннән все свои патриотик акциясына марафонга республика телеканаллары, радиостанцияларда кушылды. Шул исәптән безнең Дулкын радиосында да марафон узды. Дулкын радиосында марафон сәгатында башланып китте. Иң элек Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов чыгыш ясады. Марафонның максатларына тукталып, контракт төзүче гражданнарга каралган түләүләр турында аңлатты. Безнең белгәнебезчә, бүгенге көндә Донецк, Луганск һәм Запорожье, Херсон обласларында махсус хәрби операциясе бар. Әлегә махсус хәрби операциясендә катнашырга теләүчеләр инде контракт төзи ала. Безнең Россия Федерациясының оборона министрлыгы белән bu kontrakt сыган вакытта инде даими бирелә 195 мең акча, һәм инде ай сайын 204 меңнән алып, һәм югары ай сайын шундый түләүләр бар. Әле түләүләрдән тыш инде безнең республика шаяк читтә калмый. Бюджеттан тыш 100 меңнән 200 меңгә кадәр акча түләнә. Контракт сыган вакытта үзебезнең районнан да күпмедер булышлык итәбез. Шушы хәрби операция зонасына киткән кешеләргә үзара салымнарын түләүдә үзебезнең район бюджетыннан түләйбез, һәм инде аларның балаларын мәктәптә бушта яшату, мондай шушындай ярдәмнәр күпмедер каралган. Монда әйтәсе киләшмәсен, һәр кеше бит инде үзенең бурычын ничек дип саный, үзенең бурычын үтәргә бүгенге көндә мөмкинлек бар. Һәм инде шушы марафон белән безнең менә бүгенге көндә район үзәгендә иҗат йорты каршында анда шундый бер акция булачак. Волонтерлар эшли, хәрби комиссариат специалистлары эшли, һәм башкалар шунда эшләп килә. Бөтен мәгълүмат бар. Кемнең теләге бар контракт төзәргә, аны хәрби комиссариатка киләсе, һәм инде анда бөтенесен аңлаталар, үзенең шәхсән кыягызларын алып килеп, һәм инде медкомиссия узып, бөтенесе тиз арада эшләнә. Монда шунысын әйтәсе килә инде, замана шундый, шулай дип битереп куйган икән, үзебезнең тынычлык өчен инде без нәрсә эшләргә тиеш бүгенге көндә. Безнең бүгенге көндә үзебезнең 133 мобилизованный ул зонада бүгенге көндә хезмәт итеп килә. Алдагы елларда безнең 22 контракт төзеп киткән иде, быел 25 китте, икесе бүген китә. 16 октябрьдә бүген китәчәк. Төгәлләп әйтсәк, 133 мобилизованный һәм 50-гә якын үзебезнең контракт төзеп, үзебезнең егетләребез шул зона хәрби зона операциясендә, махсус операциясендә бүген көндә хезмәт итеп килә. Саба һәм Тилеш районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров махсус хәрби операция башланганнан бирле андагы якташларыбыз белән элемтәдә тора. Мобилизация игълан ителгәч, ул андагы ир-егетләребезгә гуманитар ярдәм тапшырырга да барды. Бүгенге көндә исә контракт төзүче гражданнар белән эш бара. Безнең битне февраль аенда башланып киткән бу хәрби махсус операция инде. Шушы операция башланганнан соң инде без инде шушы военкомат тарафыннан игълан иткәнек контракт хезмәтенә кешеләр ялды безне. Шунда менә безнең инде былтыр белән чагыштырып алганда, без былтыр операция башлаганда инде 20-дән артык егетебезне контрактка җибәргән инде. Аның безнең белгәнегезчә 10 егетебездән артык хезмәт итә безнең Тимер һәм Ала батальоннарында инде. Һәм инде калганнарын без җибәргән инде төрле военчасларга. Бүгенге көндә кызганыч каушаларында яралганнар да бар инде. Кайсы берсе инде үз хезмәтен бетереп, пенсияга чыкканнар да бар. Өлкән яшькә җитте, хезмәтләрен бетереп кайткан егетләр бар инде. Бу 23 ел калганда инде менә шушы ел башыннан без инде бүгенге көндә 25 егетебезне армия сафларына аттык контракт буенча. Алар инде безнең Луганск, Донецк, Запорожье канда хезмәт итәләр. Кызганычка каршы тегендә ленточка артына кергәчләр белән кызганычка каршы теге хәбәрләшеп бик читенәшә, чөнки анда безнең связь юк инде. Менә егетләрнең күбесе бу якка чыккач, елга дигәч инде без алар белән сөйләшеп торабыз да рәвештә инде. Әгәр дә инде мондый проблемалар булса, проблемаларга әйтәбез. Аллага шөкер, пока бүгенге көндә барсы да исән контакт иттеләр инде. Шуңа каласыклар инде үзләренең бурычларын матур иттереп, намус белән башкарып дип әйтәм дә, Алла бирсә безнең якка исән-сау әйләнеп кайталар дип инде. Шулай инде белгәнеңчә безнең бит инде сентябрь аенда игълан ителгән Леш мобилизация. Леш мобилизация чорында без
Соба һәм Тәшер районынан барлыгы 200-дән артык егетебезне мобилизациягә инде. Мобилизация хәл безне башта район военкоматка чакырткан инде 600-дән артык егетебезне кызганычка каршы теге менә алар күбесе бит үзенең военкоматта килмиләр, үзләренең сәламәтлекләрен, семейный план итмиләр. Мәзгә үзләре канал атудырды, конечно, чөнки чакыра башлагач кемдер анда инвалид булды, кемдер уже 4-5 баласы бар инде. Шулар белән үзләре канал эшләргә туры килде. Ошо менә 200 егетне җибәрә салган, без почти 200 артык егетләребезне дополнительный связь җибәргәник. Аллага шөкер, бүгенге көндә менә бу безнең мобилизация егетләребез бүгенге көндә Луганский ягында 100 артык егетебез хезмәт итә безнең. Шулай ук Запорожьеда, Херсонская областьта безнең анда 50 артык егетебез. Һәм инде 60-ка якын егетебез безнең бүгенге көндә Донецк республикасында хезмәт итәләр инде. Алар белән һәр вакытта теге сөйләшеп торабыз, аралашабыз. Менә Донецк анда бик авыррак, чөнки анда связь юк инде. Булай Луганский, Херсонская областьта егетләр белән сөйләшеп торабыз. Аллага шөкер, белгәнегезчә инде без аларга февраль айыннан башлаган идек. Гуманитар бары буенча инде беренче алар белән сөйләшеп, аларга нәрсә кирәк иде. Шуннан башланып киткән иде безнең гуманитар ярдәмнәр инде. Белгәнегезчә без аны башладык башта беренче экспода бит инде. Аларга разгрузочный жаклар барган идек, нательный билялар, чөнки уже кыш итеп киләдер инде. Сагыннан тегендә барып урнашкан инде аларга әзрәк тормыш ялларын яхшыр өчен такталар, пычкалар, шуруповертлар, самолетлар дип әйтәм инде, спальный мешклар барып биргән инде. Хәзер инде менә алар белән сөйләшеп торабыз һәр вакытта да инде. Хәзер инде менә белгәнегезчә машина писәләр, чөнки без аларга машиналар да барган идек бит инде. Юллар юганда, шәкә дигәч, машинада тузадыр инде, тәгәрмәчләр туза. Бошып торабыз инде. Шулай ук безнең районда инде бар иҗтимагый теге оешмалар, волонтерлар дип әйтә, алар үзләре теге җыеп итеп инде Соңгырда сөйләшкәннән соң менә инде масетлар бәйләргә булдык. Аларга заказ биргән идек инде. Рәхмәт инде безнең җитәкчеләребезгә, район җитәкчеләренә, организация оешмаларга финансов анда ярдәм итәләр Аллага шөкер. Радио марафонда катнашып чыгыш ясаучылар арасында икешәр уллары хәрби хезмәттә булган якташларыбыз Юлбат авылыннан Нәфисә Пахужина, Байлар сабасыннан Җәмил абый Янгушиннар да бар иде. Җәмил абый егетләргә гуманитар ярдәм илтеп тапшыруда башлап йөрүчеләрнең берсе. Хәзер инде бер 17 тапкыр чыктык инде, теге кайсы вакыт Мамадыш балалар белән дә чыгып китәбез, бергә шулай туры килде. Менә хәзер 25-ләрендә таңышып китәбез Саба районыннан. Безнең глава администрациянең бик зур ярдәм килә, беренче көндән үк башлап. Хәзер кышка керәбез, җылы әйберләр кирәк, пишләр кирәк. Менә пишләр җылытны инде менә хәзер Мамадышка барам, таптылар егетләр анда төтен чыгармый торган пишләр инде. Менә шуларны барып алып кайтырга кирәк бүген. Алар солярка белән эшли, җылы бирә, ашарга да пешерергә була, но төтене чыкмый аны. Шул батарея аркылы бара, менә шул кирәк бик. Хәзер менә 7 пишне әзерләп куйдылар, пока заказ бирдек, таңы кирәк булса, таңы кайткач, таңы үзем булса да алып барам анда. Юлларны беләм. Без теге бөтен Сватовага гына түгел, бөтен 4 нене республикага әйләнеп чыгабыз. Мамадышлар башы Гизат Тулин бар анда, фамилия Человек года, ул бара, аннары Шайхуддинов шунда, бу Елабугалар, аларда кишләр анда апайның малайы бар. Шуңа күрә без теге информация кишләр, теге бер-беребез белән кайчан кемгә нәрсә кирәк, шуны җыябыз да тиз генә утырабыз да китәбез. Таңышта ансыз булмый беренче. Ризыклары бар. Аллага шөкер, идән менә шул ризыклар китәләр инде. Бәлки посылка булса да җибәрегез. Аны көтәләр бик. Әйберләр бөтенесе барып җитә. Шул көнне барып җитмәсә дә, малайлар тараталар, нитәләр, юлга торган әйберләр юк шул. Халык бик рәхмәтле Россиягә, Путинга. Аны күрсәң, биләр әйтәләр, аны күрсәң, бездән зур рәхмәт. Алар бит күп еллар суда булмады, ниләр дә булмады. Хәзер солдатлар да булышалар. Безнең егетләребез калдырмый әбиләрне, бабайларны возможность булганда, менә без алып кайтабыз әйберләрне, әзрәк ризыклар күбрәк, менә булар күбрәк дип, без аны мәчетләр юк инде, анда күбрәк ширкәүләр инде, какая разница. Ходай бер, анда алып барабыз, тапшырабыз, аларның күңелләре була, әбиләр, бабайлар, мохтаҗлы кешеләргә тараталар шул нидән. Бар шундый точкалар, анда алып килеп тапшырасың икән, кемнең нәйе юк, алар бүлешәләр, ансы да бар. Солдатлар булышалар инде.
Радио марафонда жетекшілер Боевое братство иштимагый uyushmasından Илгизар абый Идрисов, мектепләрдә хәрби патриотик тәрбия өчен җаваплы мөгаллимнәр, гомерен хәрби хезмәткә багышлаган, хәзерге вакытта Иштуган авылында яшәүче Флорид Мәүлитов, махсус хәрби операциядән ялга кайткан Рөстәм Хисамиев катнаштылар. Районда гуманитар ярдәм җыюны оештыручылар Илмаз Газизуллин, Лейсан Корбанова, Фидель Сейфетдинов катнаштылар һәм алга табада райондашларны бергә хезмәттәшлектә эшләргә чакырдылар. Все свои радиомарафоны барышында контракт буенча хәрби хезмәт һәм махсус хәрби операция, гуманитар, социаль ярдәм чаралары турында барлык актуаль мәгълүмат урын алды. Татарстанда контракт буенча хәрби хезмәткә ярдәм итү өчен уздырылган «Все свои патриотик» акциясына Соба районы да кушылды. Балалар иҗат үзәге каршындагы мәйданда махсус палатка эшләде. Шара район мәдәният йорты үзешчәннәре башкаруында патриотик җырлар белән башланып китте. Шәмәрдәннең яшьлек яшьләр үзәге волонтерлары контракт белән хезмәт итү буенча мәгълүмат тупланган буклетлар өләште. Әлеге листовкалардан Татарстаннан махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләренә ярдәм чаралары, ташлама түләүләр турында укырга мөмкин иде. Теләге булучылар биредә ГТО нормативларын тапшырды. Үзләрен автомат сүтеп җыюда, төз атуда сынап карадылар. Акциядә катнашучы Саба гимназиясенең тормыш иминлеге нигезләре фәне укытучысы Илнур Хәйриев укучыларда үз фәненә, шул исәптән хәрби һөнәрләргә мәхәббәт уяткан укытучыларның берсе. Махсус хәрби операциядә мобилизация һәм контракт нигезендә хезмәт итүче элекке укучылары да бар. Тормыш иминлеге нигезләре фәне буенча оештырылган чараларда укучылар шулай актив катнаша. Без район күләмендә оештырган ярышларда, республика күләмендә оештырган ярышларда, конкурсларда призлы урыннар алабыз. Безнең укучыларыбыз төрле илебезнең төрле почмакларында хәрби хезмәттә хезмәт итәләр. Алардан безнең тарафтан безнең адреска иң яхшы без инде матур хәбәрләр генә алардан кабул итеп алабыз. Шулай ук безнең хәрби училищеларда укучыларыбыз ел сайын берничә укучы хәрби училищеларга керә һәм контракт буенча хезмәт итүче укучыларыбыз да бар. Алга таба шушы юнәлештә без инде яңадан эшләрбез дип уйлыйм. Үзенең ватанның күпме кирәк патриоты икән, безнең яннан инде урап узмас. Үзенең менә монда безнең палатка эчендә куелган инде автоматтан атып карарга мөмкин, электронный безнең тир бар. Шулай ук автоматны сүтеп җыеп инде үзенең элеккеге армиядә хезмәт иткән вакыттагы күнекмәләрне кире искә төшерү. Шуның өчен без менә бүген мероприятияне оештырабыз. Автоматны сүтеп җыю, төз ату буенча үзләрен сынап караучылар шактый булды. Бүген менә берничә җегет уже килеп автомат сүтеп җыйды һәм атып карадылар. Күп кеше хезмәт итеп кайткан, барбар искә төшерик дип атып карыйлар. Отстрелялись на отлично. И разборка-сборка тоже на хорошем уровне. Әлеге палатка яныннан көн дәвамында кеше üzülмәде. Кемдер мәгълүмати буклет кына алып китсә, кыюраклар үзләрен сынап та карады. Иң мөһиме, ир-егетләребез исән-сау туган якларга әйләнеп кайтсын дигән теләкне җиткерде алар. Ил табынын байытучылар сәхнә түрендә бүген район мәдәният йортында иң кадерле ризык икмәк үстерүче фидакар җир кешеләрен, игенчеләрне хөрмәтләделәр. Авыл хуҗалыгы тармагында барлыгы 2000дән артык хезмәткәр эшли. Районыбызның һәм аның карамагындагы барлык мәйданнардан 70 000 тонна икмәк җыеп алынган. Игенче механизаторлар да, терлекчеләр дә ел күрсәткечләре буенча яхшы нәтиҗәләргә ирешкән. Бу хезмәт артында торган ярыш шартларын үтәгән алдынгылар бүген котлаулар кабул итте. Иң-иңнәргә авыл хуҗалыгы министрлыгының дәрәҗәле исем бүләкләре, район хакимиятенең рәхмәтләре тапшырылды. Бәйрәм алга таба эстрада йолдызыбыз Татарстан Республикасының атказанган артисты Исия Бәдретдинова концерты белән дәвам итте. Безнең тулы репортаж киләсе атна информацион программасында булыр.
18 октябрь көнне район үзәк хастаханәсендә төбәк ара клиник диагностика үзәгенең табиб-хирургы катнашында планлы операция ясалды. Хәзер Саба районы үзәк хастаханәсе белән төбәк ара клиник диагностика үзәге табиблары кураторлык итә. Катлаулы операция таләп ителүче пациентлар да район табиблары юлламасы буенча МКДЦга озатылачак. 2 сәгатьләп барган операция барышын безнең иҗат төркеме дә төшерде. Өлгән яшьтәге пациентка операцияны төбәк-ара клиник диагностик үзәгенең табиб-хирургы, хирургия бүлеге мөдире Рөстәм Зимагулов белән Саба районының югары категорияле табиб-хирургы Ирек Юсупов лапароскопия алымы белән ясады. Бу эштә операция ясарга ярдәм итүче шәфкать туташы Рушания Шакирова, анестезиолог Марат Салимов, аның шәфкать туташы Илсияр Ахтамова һәм кеше медицина хезмәткәре Лилия Әхмәтшиналар да катнашты. Сегодняшний мастер-класс посвящен в исполнении приказа министра здравоохранения по созданию объединений в рамках курируемых районов. Одни из задач этого приказа – это обмен опытом, повышение профессионального уровня медработников на местах. Это будет не единичный случай, это будет систематическая работа, работа с нашими курируемыми районами, а именно межрегионального клинико-диагностического центра, при непосредственном участии нашего генерального директора Рустема Ильича Хайруллина по дальнейшей этой работе. Цель этих мастер-классов для того, чтобы местное население получило же такую квалифицированную специализированную помощь на местах. Для этого все есть, врачи работают, и наша задача передать наш опыт. Это приказ создан еще в 2020 году, и в апреле этого года приказ обновлен. Здесь уже согласно новому приказу пациентов с курируемых районов, сложных пациентов, мы забираем на себя. Да? В МКДЦ, да. Әле бундай практика булдымы Саба районында? Сезгә килүче пациентлар булдымы МКДЦга? Болды, конечно, да. В плановом порядке, в неотложном порядке, ларкелер пациентлар безгә. Центр оказывает общую помощь сердечно-сосудистой хирургии, то есть пациенты и кардиологического профиля, и сосудистого профиля, неврологического профиля. То есть весь спектр наш центр оказывает. Саба үзәк хастаханәсенең хирургия бүлегендә 3 табиб, 2 операция, 3 урынга исәпләнгән реанимация бүлмәсе бар. Операциянең күпчелеге бүсергә, аппендикска, ут куыгына һәм ашказан асты безенә ясала. Консультация ясала телемедицина форматында, ягъни теге шыбыкның ягында специалист белән хәбәрләшенә, бөтен нәрсә аңлатыла. Аннан соң инде кирәк булса пациент транспортабельный булса или безнең условиядә эшләп булмаса больной озатыла төрле больницаларга дип төрле шир белән төрле больница була инде. Хәзерге моментта менә хирургия буенча инде без только МКДЦ белән инде хәл итәбез инде. Ирек Юсупов хирургия бүлегендә 1995 елдан бирле эшли. Ул югары квалификацияле табиб. Операцияны атнаның һәр көнендә диярлек ясый. Әлегесе 2 сәгатьләп барды һәм уңышлы үтте. Без пациент белән икенче көнне аралаштык. Байлар Сабасында яшәүче Диләфрүз апа Димөхәммәтованы ут куыгы 6 еллап борчыган. Хәзер аның хәле яхшы. Һәр җөмләсе табибларга рәхмәт әйтеп тамамлана. Врачларга барысына да биректе Ирек Харисович инде рәхмәт яусын. Бик тырышып мине операция ясарга алынды инде. Бик удачный шыгар дип уйлыйм инде. Алла берсә бик зур рәхмәт инде. Мине уткугында таш хайраннан борчый инде. Зурайды инде ул хәзер зурайган. Миңа ясап курыкма идез. Ясап карыйбыз дип әйттеләр инде. Шул рәхмәт Ирек Харисовичка бик зур рәхмәт. Монда кызларның барысына бик зур рәхмәт инде. Сәламәтлек саклау өлкәсендә пациентларның исән-сау булуы иң мөһиме. Ә ул шушы табиблар, шәфкать туташлары кулында. Алда булачак һәр операция уңышлы, пациентлар сәламәт булсын. Үзәк урамны тагын бер жанландырып алдык әле бу атнада. Кабак фестивалендә җиңүче иң зур кабакны халык белән эшен ачарга килешкән идек бит. Аңарчы аның башка бәйгеләрдә катнашасы булды. Һәм менә Байлар Сабасында Хадиевлар хуҗалыгында үстерелгән 92 килограмм 400 граммлык кабак Казаннан да беренчелекне алып кайтты. Гаилә килешкәнчә сүзендә торып, кабакны тагын бер кат халык хузурына алып килде. 92 килограмм, 400 килограммлы
зур кабак җиңүче булды. Һәм без шушы фестивальдә халык белән килештек, аны бергәләшеп яру турында. Күп бәйгеләрдә йөреп, бүген инде без бу кабакны Соба үзәгендә халык белән ярырга килештек. Менә халыклар килде, җыелды. Хәзер бу зур эшне башкарабыз инде. Кабакның эшендә нинди хикмәтләр бар икән. Радиодан җиткерелгән белдерүбез аша кызыксынган кешеләр мәйданга җыелды һәм җаваплы миссияне гаилә башлыгы Рамил Хадиев үзе башкарды. Кабакның эше ачылган мизгелне һәркем кызыксынып күзәтте. Әйтерсең дә аның эченнән кош очып чыга. Бер апа алтын анда диеп тә шаяртты. Чынлыкта кабак үзенең итләш булуы белән шаккаттырды. Орлыклары да бик эре иде. Мен монда орлык алу өчен килдем. 2 орлык алдым, менә үстереп карарга исәп Алла берсә. Мен быелда үзем дә катнаштым 22 килолык дибелә кабак белән. 22 килолык кабак белән мин урын алырмын дип ышанмадым. Шулай да Тимершига ул дип язылган язу булсын дип менгән кабак белән. Мен ул кабак орлыгын нидән менгәрнең 3нче ел 1нче урын алган Гарипов нидән Ахмат Нурдан алган идем. Ул бергән инде. Шуны үстереп караган идем. Менә моны үстереп карарга исәп хәзер Алла берсә. Құрлық да алдым, қабағын да алдым, үстірем Алла берсе. 2нче елга да шундай зур қабақтар булсын Алла берген болса. Исән-сау яшәсен дә тигезлек белән. Бу ел үстергәнегезме үзегез кабак? Қабағым бар, менеке монда олы түгел инде. Қабағым бар иде. Бер 30 тирәсе бар хәзер. Қабакларым күп. Кабак бәйрәме көнне бик зур кабак үстерүче бар диделәр инде. Һәм шуны бүген менә центрда кисеп, чыннан да чын кабак икәнен күрсәттеләр. Ичендә бер нинди дә суы да юк. Менә бездә орлыгын алдык инде. Моны үстергән кешеләр бик тырыш кешеләр, булган кешеләр бик молодцы дибез инде. Менә шушы кабактан бүген бәлеш пешерергә уйлыйбыз инде. Кабак хуҗабикәсе Алисә бәлеш пешерергә, авыз итәргә теләүчеләргә кабакны өлешләп кисеп бирде. Менә шундый дәү кабакны үзләрендә үстереп карарга теләгәннәр орлыкларны сатып алды. Орлык алып кына эш бетми әлбәттә. Аны әле язга чаклы дөрес итеп саклау да мөһим. Орлыкны киптерергә кирәк түгел. Әз генә прохладныйрак, салкынчарак җир булырга тиеш, караңгы булырга тиеш. Инде желательно мин үзем ничек саклыйм, кәгазьдән, обычный кәгазьдән конверт ясыйм да, шунда тыгып куям бершәр, икешәр орлык. Шулай саклыйм. Җәйләр буе тырышып үстергән кабагы белән саубулашу Алисәгә дә җиңел булмады бүген. Иртә яздан орлык белән башлаган бакча мәшәкатеннән башлап, ул аны ярата башлый. Шушы ярату һәм тырышлык кына зур нәтиҗәле уңышларга китерә ди үзе. Алга таба планнары тагын да зурдан. Кабак белән саубулаштык, әйе, Алла берсә 2нче елларга планнар зурдан. Былтыр үземә план куйган идем, 100 килолык кабак үстерәм дип, әз генә җитми калды. 2нче елга Алла берсә 150дән арттырырмын дип өметләнәм. Шу. Бик күпкә арттыра өметләнәсез. Әйе. Планнарны зурдан куярга кирәк. Андый кабаклар да бар инде үзенә. Бар, әйе. Әйтеп үткәнемчә, быел Россиядә ялгышмасам 980 тирәсе килограмм булды кабак, рекорд. Инде Америкада тонна 600 ялгышмасам. Менә шулай. Так что теләгән кеше үстерә ала. Без дә үстерә алабыз. Безнең якта салкынчарак булганга инде без андый масштаблы кабак үстерә алмыйбыз. Но тырышсаң, булдырып була. Бүген орлыклы булучылар тырышлыкны максат итеп таралыштылар. Без исә киләсе кабак фестивален көтә башладык инде. Кулларыннан гөлләр, күңеленнән шигырьләр тама. Олынырты авылында гомер итүче Райля ханым Галимуллина турында шулай әйтеп була. Ул үзенә юаныч табып, көннәрен яраткан шөгыльләре белән файдалы үткәрә. Нәтиҗәсе исә кешеләргә матурлык, җылылык, яхшы кәеф бүләк итә. Ezmegeller çeçeği sol, ezmegeller çeçeği. Olga kilmey bele bolmay, başnan ni küreşeği. Күңел хәләтен моңнарга салып, Шәбия Шурши авылы клубында Райля апа Галимуллина җыр суза. Нәкъ та шулай, газиз башлары бик күпне күрә аның.
ирсез калу, яшьли баласын җирләү, йөрәгенә катлаулы операция. Бу хәлләрдән соң да ул аякта һәм әле башкаларга яшәү көче биреп дияргә кирәк, гомер итә. Язмыштан узмыш юк, аның яшәү шигары. Туган йортка килеп кирсәм, туган йортым бераз үзгәргән. Шулук нигез, шулук ташлар әйтерсеңә миңа дәшәләр. Бала чагымны уйлап, моңсуланып, басып торам ишек төбендә. Күпме уйласам да бала чагым кабат кайтмас инде кирегә. Урамына чыксам шулук юллар, шулук сукмак, әйтерсеңә мине чакыра. Бала чакның хатирәсен барлап кайтып барам туган йортымнан. Туган йортыннан, Сабабаш авылыннан 18 тулуга чыгып китә ул. Шәбия Шурши авылына килен булып төшә. Гомеремнең иң матур чырлары шушында булды дип сагынып сөйли хәзер. Ширши авылы инде үземнең даже туган авылымнан да якын минем өчен. Шушы авылда инде 25 ел шушында үтте яшьлек елларым. Бу авыл бик бердәм авыл булды бит. Монда киләдер, концертлар да киләдер, бик яратадыр. Шәбия Шурши авылына тормышка чыгуым белән бик кырланам. Гаилә корган, нигез торгызган, 3 бала үстергән, хезмәт юлы үткән авылга мәхәббәт тә шигырь юлларына салынган. Шәбия Шурши турында дистәләгән шигыре бар аның. Нинди матур табигатьле Шәбия Шурши авылы. Тирә-ягы яшел үлән, әйтерсең хәтфә келәм. Болынында җир җиләк, урманында кура җиләк. Күз ачып йомганчы утырда җибер чиләк. Тирә-якка дан тоткан Шәбия Шурши авылы. Шушы авылда туып үскән тел белгече, академик, улпат галим Абрар Каримуллин. Илгә, халыкка хезмәт иткән. Бу бит үзе горурлык. Шушы авылда төрле милләт, матур гомер иткәннәр. Кулны кулга тотынып, дус тату бердәм булып эшләп гомер иткәннәр. Яшә Шурши, авылың гөрләп торсын. Урамыңда тәрәзәңдә утларың балкып торсын, балачага күп булсын, нурларыңны сибә-сибә, тагын шулай бик еллар яшәргә насип булсын. Авыл яшәсен, халкы булсын өчен мәдәни учакларның янып торуы кирәк. Клуб мөдире Зөлфия Драватухина бу учакта ялкын сагында тора. Нинди генә мәдәни чара булса да, Раилә апа аңа беренче ярдәм. Менә быел милли йолалар, гореф-гадәтләр йылы. Шуңа күрәдән безгә бик зур булышлык ясады безгә Раилә ханым. Кичке уенда ул безгә ноза җырлары белән булышты. Безгә бик зур булышлык булды. Рәхмәт аңар бик зур. Без үзебез инде элек җырлаган булса да, без истә калдыра алмаганбыз. Ул җырлар онытылган. Раилә ханым аларны истә тотып, безгә аларны тапшырды, җырлады, безне сөендереп. Якын тирә авыллар мәдәният хезмәткәрләренең барысы белән дә дус Раилә апа. Аларның чараларына, сценарийларга тематик шигырьләре белән булыша. Борынгы җырлар, такмаклар дигәндә дә аннан күп белүче юк. Яшьлегенең җырлы уеннарын да яхшы хәтерли. Бармакны куябыз да инде. Акта пышкы зәңгәр носки киймә дидем мин сиңа, яңа кайткан солдат белән йөрмә дидем мин сиңа. Яңа кайткан солдат белән йөрмә дидем мин сиңа. Битләремне юып килдем роза сабыны белән, Sabınımda төшеп китте сезне сагыну белән. Sabınımda төшеп китте сезне сагыну белән. Менә шулай итеп бармаклар нитәләр инде. Аннан соң ул кешегә җәза була инде. Бармак берәр нитә чыга бара, җәза була инде. Кемдә бармак туктыйсың, җырлап бетереп. Бу күмәк уен җыры. Бу күмәк уен җыры инде. Клуб белән үй арасында чакырымнар киртә түгел Раилә апага. Ни сәбәп белән генә чакырсалар да каршы килми ул.
Көннәр буе өендә ялгыз булганга, кеше янына чыгуны сагынып көтеп ала. Бер булганнан бар да була диюләре хак. Өйе дә гөлләр иле аның. Кай почмакка күз салсаң да үз куллары белән тудырган матурлык каршы ала. Идән буйлап җәелеп киткән паласлар, диван, урындык җәймәләре барысы да ыргак ине белән үзе бәйли. Ул алган җепләр белән җир шарын да әйләндереп чыгарга мөмкин булыр иде бәлки. Иң мөһиме матурлык дигәндә акча чыгымнарын исәпләми Райла апа. Бәйләгәннәрен кешеләргә бүләк итеп, күңел юанышы ала. Минем киезләрем, башмакларым кемнедер җылыта икән, ул миңа да сәламәтлек булып кайта ди. Бу һөнәргә өйрәткән әнисенә гел рәхмәт укый. Әни белән без 4 бала булды бит. Әни гел бәйләде, әни белән кыек шәлләр бәйләде, акшаллар куяннар асырдыр ягыймы. Маскалар, шәлләр, күфәйкеләр, жилетлар шуны белән үстәдән әнигә булса, мин бала чактан бәйләдем мин. Мин бәйләвемне бала чактан. Ну мин инде фирмаларда эшләгәндә алай бәйләп утырмадым. Я бәйләвемне әни белән безгә бергә өйрәнгән. Әни шуларны сатып көн күрде безгә. Гөл сатадыр иде. Кыек шәлләр күп чыкты, ул ак куян бар иде диме, модада. Әнә шуларны сатадыр гөл. Ялгыз калганына 8 ел Райла апаның. Ире Сафаргали белән 42 ел яшәп калалар. Икесе дә хуҗалыкның алдынгы механизаторы һәм сыер савучысы булалар. 3 бала үстерәләр. Бер улы 24 яшендә инфаркт кичереп үлеп китә. Икенче улы белән кызының үз гаиләләре хәзер. Әни кеше аларны барсын бергә сөенеп кунакка каршы ала. 3 оныгы белән юана. Райла апаның тагын бер күңел юанышы каләм. Шигырьләре күңел түреннән чыга. Җитди авырып киткәч, 40 ел язганнарның барысын бергә җыеп утка яга ул. Мин үләрмен, иҗатым кирәкмәс булып, теләсә кая ятар дип борчыла. 2022 елда йөрәгенә операция булып, яңадан туа. Тирелеп киткәч инде, үзенчә инде күңелем үсеп китте инде. Тукта инде тагын мин әйтәмәдерәк язып карыйм дип. Шуннан тотындым инде. Ана соң менә шунда менә вара пашка нишә батрасың, нәрсә язып утырасың, укытучы инде гомер буе укытар. Менә мин тәм шигырьләр сырлап утырган булам инде, гомер буе яздым, мин әйтәм бер кешегә әйтмәдем инде, дим, улгып күрсәтте. Ник чыгармыйсың бу талантыңны? Ник яшереп яттырасың? Мин әйтәм, минем шигырем кемгә кирәк инде дидем. Менә шуннан соң инде әзрәк мин тегендә бара башладым. Монда быел бит инде гореф-гадәтләр елы булды. Мин бик күп җирләргә бардым, бик күп җирләрдә катнаштым бит инде мен. Менә шуннан соң инде әзрәк мин үсеп киттем дә, менә шул инде, шуннан язып торам инде. Язганнарын авылдашлар төркеменә куя, дуслары белән бүлешә, алардан җылы сүзләр кабул иткәч, тагын да канатланып иҗат итә. Төнне белән дә кай вакытта торып, мен әйтәм, туктал матур юл төште дип, кай вакытта төнне дә торып йөрим. Мен әйтәм, инде син алыпсың, әллә туктаган вакытта алып мен әйтәм, туктарга кирәк дип. Менә башта инде гел бөтерелеп йөри инде нәрсәдер инде, барыбер инде үзенчә йөрәк нитеп тора инде. Бер утырып тагы бер-ике ялын язып киткәч, тагы рәхәтләнеп киткән күктем дә менә шайтып йөрим инде. Үзем куандырып йөрим инде. Үзем генә булгач инде, шулардан тәм табам, ям табам инде. Моңа шыбит инде нимәгә инде хәзер юк инде, уйлам инде. Менә мин шусын ирләремә инде, әзрәк халык белгәч, әзрәк менә шусын мин шуңа бик канәгать. Тагы да бер зур канәгатьлек бирүче шөгыле төсле ташлардан картина җыю. Кулны тота торган бик озак эш булса да, ул аның белән җанына тынычлык ала. Ясап битергәч, йөрәкләргә шуның хәтле рәхәт инде. Яратам бит матурлыкны менә. Шул хәтле менә кысып кочаклап куям. Кысып бик яратам гүзәллекне, табигатьне, матурлыкны. Матурлык дөньяны коткара дигән асылның чын үрнәге ул үзе Райла апа. Аңа карап сокландык та, эшләрен күреп гаҗәпләндек тә, шакларда каттык. Күзләр генә тимәсен инде. Матурлык тудыру эшендә армый эшләсен генә. Атна менә шундый вакыйгалары, яңалыклары белән үтеп бара. Алда яллар, ул барыбыз өчен дә матур узсын дигән теләктә информацион чыгарылышыбызны төгәллибез. Хәзергә рекламага бүленеп алырбыз, аннары җырлы бүләк студиясында очрашырбыз. Безнең каналда калыгыз.